Дилә Булгакова. Кайнам мәхәббәте. Мин бәхетле, чөнки гомер йомгагымны кайнам белән бергә сүттем. Ул олы йөрәкле ана. Дөнья мәшәкатьләренә, җил давылларга каршы төшеп, безнең бәхетне саклады. Үткән гомеремне кичереп, күңелемдә уелып калган хатирәләремне сезгә сөйлисем килә. Медучилищены яхшы билгеләренә тәмамлап, кулыма диплом алгач, язмыш безне төрле җирләргә таратты. Миңа шактый ерак районнарның берсендә төпләнергә насыйп булды. Беренче көннән үк җылы каршы алдылар. Оялчан яшь кызны елмаеп кабул иткән өлкән табиб һәм шәфкать туташы үз һөнәрләренең чын осталары булып чыкты. Бер атна чамасы медпунктта яшәгәннән соң Мәликә апага фатирга урнаштым. Көндезләрем авырулар кабул итеп үтсә, кичләрен китаплар укыдым. Авырулар тарихында очраган һәр ваклыкка игътибар итеп, мәртәбәле табиблардан җавап эзләдем. Көннәрдән бер көнне зур вакыйга булды. Районга башкаладан зур концерт килде. Абруйлы җырчыларны тыңлап әсәрләндек, аларның тавышына сыкландык. Кайтканда ике йорт ашагына яшәүче күрше егет Дамир очрады. Хәдичә апаның шәһәрдә укып йөрүче улы бар икәнен ишеткән булсам да күргәнем юк иде. Шибәр каһәре. Ул да булачак табиб. Буйга шактый озын, төз гәүдәле, калынрак тавышлы Дамир мине озата кайтты. Капка төбендәге утыргычка килеп җиткәнче, әллә нинди кызык хәлләр сөйләп көлдерде. 100 еллык танышлар кебек бар серләрен ачты да салды. Кинәт кенә тулымыма кагылып, син әкият кызы дип матур сүзләр сайрады. Әкиятләр илендәге серләрне каян беләсең дип сорагач, минем әнием әкиятче бит дип көлде. Гомере буе китапханәдә эшләүче Хәдичә апаны авылда белмәгән кеше юк иде. Аның сөйләгән сүзләре дә китапка язарлык иде шул. Җәйне без бергә үткәрдек. Озакламый Дамир үзәк хастаханәгә практикага кайтты. Хисләребез көннән-көн ялкынлана барды. Бер-беребезне бераз гына күрми торсак та, сагынышып очраша идек. Мәликә апаны кызлары шәһәргә алып киткән елны Дамирның әнисе Хәдичә апа тотты да безгә никах укытты. Үзебез сукмак салып, зур юлга чыгарга хыялландык. Дамир диплом алгач, хәрби табиб булып, еракка китәргә риза булды. Ә мин авыл фельдшеры. Бары 3 ел хыял дөньясында очып калдым. Әллә ни булды. Сөеклем үзгәрде. 3 ай элек кайтып китте, ләкин миңа ул бөтенләй икенче, ят кеше булып тоелды. Сөйләгән сүзләре дә ихласлыгын югалткан, күзләрендәге чаялык та эреп беткән кебек. Чакрымнар белән бергә күңелләр дә ерагая барды. Дамир китте. Мин яшемне йота-йота авылдан авылга авыруларның хәлен белергә йөрдем. Бер генә тамчы су биреп булса да ярдәм итсәм, авыру кешенең хәле җиңеләер сыман иде. Чынында исә, мин бәхетсез мәхәббәтемне онытырга тырыштым. Уртак хисләребезне адаштырып, яңача яшәү хакында уйлый башладым. Бер төнне укшып уяндым. Агуланганмындыр дип курктым. Күп итеп кайын суы эчеп, күңелем буталуын бастым да оныттым. 2 көннән соң җиләк кагы ашыйсым килеп, кайнам ишеген кактым. Китап карап утырган булган ахырсы. Тиз чыгып ишек ачты. Кирү белән янә күңелем булгануым көчәйде. Укшыта ук башлады. Кайнам да агулангансың балам дип сөтләр эчерде. Ләкин как ашыйсым килә дип әйткәч, яшьләремне сөртеп, "Эй балам, сөен, синең бәпкәң була. Әнә мине нәнәй итәсең, менә шатлык" дип, иң башыма җылы мамык шәлен ябып, түр якка йокларга салды. Дамир башка гаилә кырып, читтә яшәде. Ә мин бала таптым. Улымны кайнам белән бергә үстердек. Бала кайнама охшаган. Хәтта каш өстендәге миңенә тиклем аныкы. Ә Дамир улын кабул итмәде. Икеләнде. Улым да үсеп килә, укуын тәмамлагач, атасы кебек хәрби табиб булам дип хыяллана юләрем. Тәкъдиремә ризамын. Мин бәхетле, улым әниле, нәнәйле булып үсә. Кайнам да улгайды. Соңгы көннәрдә күп вакытын кеше карадан ерактарак
ындыр артында үткәрергә гадәтләнде. Куе булып үскән бәпкә үләненә янтаеп кына утыра да, үкенечле карашын урман ягына төбәп тынып кала. Яңагы буйлап агып төшкән яшьләрен күрсәтмәскә тырышып, башын бер түбән ия, бер күтәрә, җиң очы белән яшьләрен тыйнак кына сөртә. Улым Данил да кул арасына керә башлады. Бергәләп дөнья көтәбез. Соңгы елларда кайнам дингә бирелде. Йоклап киткәнче кулыннан тәсбихе төшми, 5 намазын үз бүлмәсендә укый. Акыллы, сабыр кайнам. Бер көнне улым мәктәбен тәмамлап, соңгы кыңгырауга киткәч, кайнам үзенә чакырып алды да: "Асыл киленем, юк, кызым, син бер кайчанда Дамирның әтисе кем, ул кайда дип сорамыйсың. Бер дә яшьлегем белән кызыксынмыйсыңмыни, алтыным?" дип көтмәгәндә сорап куйды. Кайда ул кызыксынмаган? Кайнам уйларымны укый кебек тоелды. Тәнем калтыранып, күз алларым караңгыланып китте. Ничә еллар мине борчыган сорауны үзе шишәргә булып җай эзләде күрәсең. Икенче көнне: "Киленкәем, Миләүшәм, әйдә әле имәнлек урманнарын урап төшик", диде. Бер кемгә дә ачмаган серләремне балам сиңа ачам дип үз ягына кереп китте. Зәңгәр чәчәкләр сибелгән бала итәкле ситсы күлмәген киеп алды. Яулыгын чиеп кенә бәйләде дә, аягына күн читеген эләктереп чыгып та басты. Тиз арада чыландагы баскычтан менеп, бер төргәк алып төште һәм кайткач актарырсың дип миңа тоттырды. Сизәм, бу хәзинәдә ниндидер сер яшеренә. Я Худам, мин аның болытсыз зәңгәр күзләренең шундый бәхетле чагын бер кайчан да күргәнем юк иде. Ул күз алдымда яшәрде. Беренче күргәнемдәге япь-яшь Хәдичә иде. Мин исән чакта барында белеп калырга тиешсең. Синең язмышың да минекедәй, диде дә тынып калды. Шул вакыт ялгызы гына ир бала үстергән яшь хатын күз алдыма килеп басты. Ачыласы сер дә шуңа бәйле иде күрәсең. Урман кычагындагы бер лапаслык янында туктап калдык. Кайнам, менә кызым, минем газиз урным. Монда урманчының кечкенә өе бар иде. Сүтеп күптән алып киткәннәр. Бар да вакытлыча. Матурлык та үтә. Алышынып торган табигать мизгелләре безне дә үзгәртә. Еллар үрелеп камчылый балам, дип тыныч кына көйли бирде. Аннары исенә килгәндәй сөйләп китте. Кызым, менә сиңа иң кадерле урнымны күрсәттем. Монда тәүге мәхәббәтемнең күз карашлары сарылып калган. Аның моңын, әйтерсең лә урмандагы имәннәр кабатлый. Алар безнең олы мәхәббәтебезне аңлады, саклады. Улым да берни белми. Белмәүе яхшырак. Син дөньяга килгән көнне әтиң вафат булды дип ялганладым. Мин аны урман итәгендә җиләк җыганда очраттым. Дамирым кебек озын, какча гәүдәле иде бәгърекәем. Аркасы чыккан, шуңа да аны гарип Денислам дип йөрттеләр. Дулкынланып торган кара чәчле, зәңгәр күрән күзле, иягенә кулын куеп көлә иде. Арабызда еллар ятса да, мин аны өзелепләр яраттым. Үги әтием бик тә усал булгач, берни дә сиздермәдем. Аңа атап язган хатларымны гына шул шалаш янындагы агач куышына яшереп калдырдым. Ә күпме китап ташыдым. 5 ел яшерен сөю белән сөеп-сөелеп яшәдек. Бел, Дамирым, улы мәхәббәтемнең җимеше. Сиңа биргән хатларымны укы да, менә шушында китереп күм. Хәзер алар беркемгә дә кирәкмәс. Тагын кайчан килеп була әле? Аяклар да тыңламый. Намазымны да утырып кына укый башладым. Киленем, күгәрченем. Улың карт әтием кем дип сораса, тартынма, сөйлә. Ул урманчы иде диген. Табигатьне саклаучы олы йөрәкле кеше булган дип әйт. Мине өзелеп яратуын сөйлә. Аның исеме дә Денислам иде. Сыклангыч бит. Кайнам моңарчы хисләргә бирелсә дә, һәр җөмләсен үлчәп кенә, сак кына сөйли иде. Ә бу юлы күңелен ачты да салды, сөйләде дә сөйләде. Кояш байыганда кайтыр юлга чыктык. Яшерен сөю хатирәләрен тергезү кайнамны җилкендерде.
Яшьләр кебек җиңел атлап, һәр агач куак белән сөйләшеп кайтты. Мин кирәкмәс сораулар белән күңелен рәнҗетүдән куркып, тын гына атладым. Хат юлларына салынган серләрне тизрәк ачасы килде. Тәмләп чәй эчеп бетерүгә, намазына да вакыт җитте. Кайнам түр якка кирип китте. Мин дә савыт-сабаларны тиз-тиз җыеп, сак кына төргәкне ача башладым. Я Ходаем, ничә еллар җиргә күмелеп, иске сандык эчендә сакланган хатлар. Шигъри юллар белән язылган сөю хатлары. Җылы, җырлы хатлар. Мин аларны яшем йотып укыдым. Чәчләреңә бәсләр сипмә әле. Башларыңны иеп кадерлем. Кайгыларың китәр килгән кебек. Шатлыкларын белсин кадерлем. Син дәваханага киттең. Исән генә була күр. Мин барын да аңлыйм, ләкин күңелем генә баш бирми. Судан алып ярга ташланган балыктай бергәләнә. Иштәсеңме, газизем? Сусыз калган гөл кебек гаҗизмен. Күңел тынычлыгын, ашымның тәмен, урман ямен алып киттең. Күбәләккә әүрелеп, барып бер күрәсе иде. Элекке кебек хыялыйсыңмы икән? Кояшка әүрелеп тыңлыйсы иде, җырыбызны көйлисеңме икән? Һәр акланнан, һәр яфрактан сине эзлим, юксынам. Матурым, кайтырсың, килерсең бит. Күңелем сине чакыра, сине көтә. Ярар дип кенә әйтче. Арабызда еллар ята. Уйласаң, алар нассыз ятим калганнар. Рәнҗемәсеннәр безгә ул еллар. Күзләремнән яшь тама. Чираттагы хатны укый башлау белән колакка җыр тавышы ишетелә. Исәнме, газизем? Сагындыңмы? Бөглә кайын, җил давыл искән сайын. Өзелә үзәк, өзелә, исемә төшкән сайын. Гаҗәп, халык нинди мәгънәле җырлар язган. Безнең кебек бер күрешергә зар интизар булып яшәүчеләр бар микән? Сөю кешене яшәтә, ләкин йөрәккәем сине юксына. Үги атасы каршы төште микән дип борчылдым. Үзебезнең генә сукмак буйлап килдем. Үги әтием генә килеп чыкмасын дип Тәңремнән үтенәм. Мин бит сине сагынып килдем бердән-берем. Сөйләшкәнчә ак яулык алып килдем. Урман чәчәкләреннән тәкъия үреп кидерермен дигән идең. Насыйплар булмас микән ни сөеклем? Урман кычагындагы өебез көтә бит, көтә. Мин аш яулыкны җәеп табын кырдым. Тәмле ризыклар алып килдем. Көтәм. Ялгыз кайын авылындагы мулланы табып сөйләшсәң, бәлки аңлар. Ят күзләрдән, ят сүзләрдән генә Ходаем сакласын. Никах укылса, йөрәгемнең иң зур төере шишелеп, туасы сабый алдында безнең иң зур бурычыбыз үтәлер вә бер Аллаһ Тәгаләбез алдында гафулар сорарбыз. Мин һәр адымым сайын гафу үтенәм. Безгә бергә кавышып яшәргә рөхсәт булмагач, нишләргә соң? Үгиләр язмышы шундыйдыр сөеклем. Битемдәге чәчәк ширеннән калган сансыз тирән шадраларыма да игътибар итмичә, тугры сөясең. Юк, борчылмый әле. Безнең үзебезнең генә дөньябыз бар. Урман итәгендәге өебез көтә. Без бәхетле. Иштәсеңме? Күктән сансыз йолдызлар безгә нур чәчә. Ә җирдәге чәчәкләр, таҗларында биюче күбәләкләр, алар да безгә кушылып, мәхәббәт диңгезендә йөзә. Язган хатларымны китапханәдә саклыйм. Берничәсен икебез генә белгән урында яшерелгәнен син укыйсың. Сак кына янә урынына куясың. Беләм, миңа җавап язмыйсың. Мин бит бер гарип, Хәдичә, сиңа тиң булырлык түгелмен. Ләкин сөюм ихлас дип иркәләдең. Дин исламым. Сүзләреңә ышандым. Мәхәббәтебезгә күзләр тимәсен инде. Вәгъдәләшкән көнне килә алмадың. Ә мин көттем, изелеп көттем. Мин уйларга да куркам. Без гөнаһсыз микән? Яшерен сөю. Күптән түгел Юсуф вә Зөләйха кыйссасын яшем йотып укыдым. Нәкъ безнең мәхәббәт ялкыны. Тик сынаулар гына башка. Сине көтеп монда урман итәгендә генә кунар идем. Иртәгә эшкә, кояшта акрын гына йокларга җыена бугай. Ярый, хуш кадерлем. Бу хатны үзебез генә белгән җиргә куям, укырсың.
сак аш. Ак чәчәкләрнең тажын хат эченә салдым. Сагынып, Хәдишәң карлыгачың. Һәрбер хатны тын да алмый укыдым, хайран калдым. Кайнам шундый олы, тирән хисләр белән көннәрен үткәргән, сәгать-минутларын санап очрашу көткән. Бер күрер өчен үги әтисеннән качып, 5 чакрым араны урап кайткан. Кипкән җиләк яфраклары сакланган чираттагы хаты. Кадерлем, сиңа тагын хисләремә манып хат язам. Матурым, сүзеңдә тордың. Тәки түбәтәйле мулла абзыйны үгетләп алып килдең. Рәхмәт инде аңа. Хәзер без никахлы. Миндә 2 йөрәк тибә. Дөньяга киләчәк сабый да тынычланып калды шикелле. Ходаем ярдәменнән ташламасын. Артык борчылма, әле иртә. Күчтәнәчкә урман чикләвекләрен җыеп китер. Бик тә яратам бит чикләвек. Денислам, көенешем бар. Әнием авыр хәлдә. Ахрысы, үги әти җәберләгән. Кем белә, ул бик әшәке, каты куллы кеше булыр. Мин аңардан куркам. Минсез генә килсәң юксынма. Хисләремне хатларым әйтеп бирер. Ә язылмаган хатларым йөрәк түрендә. Алар барсы да синең хакта. Яшрен сөюбез хакында. Сагынып, Хәдишәң. Кайнамның соргай беткән хатларын әле берсен, әле икенчесен сак кына кагылып укыйм. Һәрбер хат эчендә я чәчәк таҗлары, я бодай, арыш башаклары, я зәңгәр күзле инҗе чәчәкләр, я кипкән яфраклар. Гаҗәп, серле хәзинәсен ышанып миңа тапшырды. Бүлмәсендә намазын укыгач, бисмилласын әйтеп, тәсбихын кулына алып тынып калды. Йоклап китте дисәм, аңгырашып куя. Нидер сөйләнгән дә кебек. Бәлки төшләрендә гарип Денисламын очратып, аның моңлы тавышына кушылып җырлыйдыр. Бәлки бәхетле елларында калган сөю хисләренә манып язган хатларын укып елыйдыр. Кем белә? Улы сөюгә лаек булган асыл хатын. Хәтта кеше язмышлары кебек, мәхәббәт язмышлары да төрле. Бер канатланып оча, бер яшерен генә сызланып, сыкрап үкси. Артык сораулар бирергә хакым бармысың, алтын кайнама? Бәлки аның сөйгәне мәңгелеккә, бакыйга киткәндер, кем белә? Хатларда кечкенә сары таплар, бәлки яшь тамчыларыдыр. Гарип Денисламның яшьләридер. Аның сөйгәне ул хатларны кат-кат укып, елаучы һәм җырлаучы булган ич. Менә тагын бер хат. Ичендә яшел кипкән яфраклар. Денисламым, мин кайттым, үзем генә түгел, икәүләп. Улыбыз Дамирга 3 яшь, ул сиңа охшаган. Күрсәң иде, 2 кашы бергә тоташкан, иреннәре пешкән чия, күзләре болытсыз күк, чәчләре дулкынланып тора. Иштәсеңме, сөеклем? Мин исән сау. Сиңа күңлемнән көндә хат яздым, сөйләштем. Төрле сикәлтәләрдән олы хисләребез җитәкләде. Җиңдем. Улыңа безнең әкият урманындагы өебез ошады. Чыгасы да килми. Монда куяннар яши дип, безнең олы мәхәббәтебезне әкият итеп сөйләдем. Ул авызын ачып тыңлый сабыем. Әнием, минем газизем, икебезнең уртак серне үзе белән алып китте. Ә үги әтине баш каладагы тилеләр йортына илтеп япканнар. Мин синең исәнлегеңне белешеп тордым. Очрашкач, бер үк гариплегеңнән тартынма. Син үзеңнең улың Дамирың белән очрашырга тиешсең. Улымны ничек тә үстерермен, кеше итәргә тырышырмын. Сызланасыңдыр инде, аңлыйм. Син көчле кеше, табигатьне, хайваннарны яратасың. Алар сиңа терелергә көч бирә. Күреп торам, мине көткәнсең. Куышыбызны тәкыялар белән бизәгәнсең. Миләш тәлгәшләреннән тезгән муенсалар да сансыз. Дамир өй тирәли әйләнә. Әни, бу аю өеме? Ә үзе кайдасың, дип сорый сабый. Кара әле, әннәм. Аю абый урманнан килеп чыгар, әйдә көтәбез, вәт кызык булыр, ди. Яраткан уенчык машинамны бирәм, ди. Табын уртасына куеп киттек. Ләкин ул көнне син килмәдең. Исән генә бул. Шундый сагындым, сөеклем.
Хәзер соң инде, безгә дә кайтырга ерак. Улыңның бүләге машинасын һәм хатларымны калдырам. Күчтәнәчкә җыйган чикләүкләреңне алдык. Хәстәрлегең өчен рәхмәт. Тиз көндә очрашырбыз бәлки. Безгә килеп китсәң яхшырак булыр иде. Хәзер кеше карадан качып йөрүнең мәгънәсе юк. Минутларны санап, очрашуны көтәм. Хәдичәң, Карлыгачың. Башка хатларны укырга кулым бармады. Күземне яшь томалады, берни дә күрмим. Дөнья, тәкъдир, мәхәббәт, мең төрле, мең уйлы. Шундый улы мәхәббәттән яралган дамирым. Ник син әнкәңнең сүзләрен аңламадың? Үзең дә ятим үскәнсең. Хәзер улың ятимлек ачысын татый. Рәхмәт, кайнам. Ярты җан ярың Денисламың кайда икән? Кайнамнан ничекләр сорашыргасың? Сорасам, аңа авыр булса. Нишләргә? Шулай да Имән урманына барып, калган хатларны укып чыккач, сер ачылыр әле. Җиргә күмелгән хатларны соңрак казып алып кайтырга сүз бирдем бит кайнама. Ачылмаган серләр хатларда калган бит. Улым үскәч, нәнәсенең мәхәббәт тарихын матур әкият итеп сөйләрмен. Ул гына мескен. Шундый матурлыкны белмичә, туган телен онытып, әнисеннән еракта гомер итә. Бәлки, мин дә шундый улы мәхәббәт белән җавап кайтара алган булыр идем. Чәчәккә юмарланган, ачылмаган гөл чәчәктәй ыеп калдым да тындым. Кызганыч. Акыллы, сабыр, иманлы кайнам белән гомер йомгагым бергә сүтелгәнгә үкенмим. Шатланам гына. Укыды Алсу Каюмова.